إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأسلم على حاتم المرسلين وسيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد hürmetli aziz mümin Müslüman din kardeşlerim, selamun aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Elhamdülillah şu dünyalarını, alemlerini biz görgen hem görmegen, biz bilgen hem bilmegen barcha mahluklarını yoktan bar kılıp terbiye kılışı, ibadet kılırga layıklı bulgan birden bir zat, tengdaşı bulmagan birden bir zat Allah subhanahu wa ta'ala bir özügenedir. Hem min şahitliğimde birem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatim-i Nebi ve Hatim-i Resul peygamberlerinin hem nebilerinin songa mehri ikenine seyikli peygamberimiz alemlerine rahmet ile ciberilgen zat ikenine. Min şahitliğimde birem kıyamet hak, cennet hak, cehennem hak, takdirinin yaxşısı da yamanı da Allah subhanahu wa ta'ala'dan hem varımızda şu dünyada kılgan amellerimiz hakkında Allah subhanahu hak ta'ala karşında basıp cevap verecek. Biz bana da min şahitliğimden biri. Hürmetli din kardeşlerim, halimlerinin sizlerine karaganda bu dünyaya kelgen her bir adam balası iş soravga cevap verirge tiyiş. Birinci sorav bu dünyaya min qaydan keldim? Как я пришел на этот свет? Первый вопрос. İkinci sorav, bu dünyada min nişlim? Что я здесь делаю? Цель, мое пребывание на этом месте, какова? Üçüncü sorav, ol cemaat, onlara min qayda baram? Потом куда будет мое возвращение? Min sonundan qayda baracakmı? Bu soruğa cevap vergençi Allah subhanahu wa ta'ala özü Kur'an-ı Kerim'de мене şu sorulara cevap verirsen Всевышний Господь миров Раббul Аламин отвечает на этот вопрос и говорит birinci soruğa qaydan keldim degan vaqtda sura İnsan suresinin cemaat birinci hem ikinci ayetlerinde Allah subhanahu wa ta'ala aşıktan aşık bizlere ayette هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا? Неужели прошло то время, когда человек был безизвестен? Әлләни кешенең бердә телгә алынмаган вакытта булмадымы? Һәм икенче аятта Allah subhanahu wa ta'ala әйтә: «Инна халакнал инсана мин нутфатин амшаҗ». Мы сотворили человека из смешанной капли. Без Адам баласын катнаш тамчыдан яраттык. То есть безнең башлангычыбыз это капли семени, безнең башлангычыбыз ул бер тамчы мәни суы. Әгәр дә мәни суы киемгә тисә, аны я сөртергә, кипкәннән соң я юырга кирәк. Пычрак, это нәҗис, нечистота. Шуңа күрә Имам Әл-Газали әйткән: İki tapkır jinsi әгъза yolundan үткән кешенең ничек тәкәбберлеге булырга мөмкин? Как может быть высокомерие у человека, который 2 раза прошел через пути половых органов, сказал имам Аль-Газали. Шуңа күрә мин каян килдем дигәндә Аллаһ Тәгалә яратты бер тамчы мәни суыннан. Кая барам, куда иду? Мин монда нишлим? Что я здесь делаю? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръан-ы Кәримдә: "Ва ма халакал джинна вал инса илля ли'будун". Мин җиннәрне һәм кешеләрне бу дөньяда гыйбадәт өчен яраттым. Я создал людей и джиннов только ради того, чтобы они чтобы поклонялись. Барлык гыйбадәт кылсыннар өчен. Һәм кайда барам? Анкабут сүрәсенең 8-нче аятында, Үрмәт сүрәсенең 8-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, и этот аят повторяется во многих местах, ул күп урыннарда кабатлана. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, кайда барам дигән вакытта, әйтә, соңыннан сез кайтарылырсыз, после вы будете к нам возвращены. И мы поведаем вам о том, что вы творили на этой земле. Соңыннан сіз бізге қайтарылырсыз.
Һәм без сезгә бу дөньяда кылган гамәлләрегез хакында хәбәр итәрбез ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля Анкабут сүрәсенең 8-нче аятында. Шуңа күрә җәмәгать, каян килдем Аллаһтан, монда нишлим, гыйбадәткә килдем, кая барам, Аллаһка кайтам? Һәм җавап булачак. Судный день. Әмма дә ләкин бүгенге көндә информация, мәгълүмат шуның кадәр күп, кеше нинди туфли, нинди ботинка, нинди костюм, нинди галстук, какой порода, нинди нинди кофе, как похудеть или ничек потолстеть, обо всем нәрсә турында гына белми. О чем только не знает человек, но он не знает истинные ответы вот на эти вопросы. Шушы иш сорауга дөрес җавапны бирми. Аллаһ Субханаһу ва Тааля җәмәгать Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва мал хаятуд дунья илля матаъул гурур". Ва мал хаятуд дунья илля матаъул гурур. Этот мир всего лишь обольщение. Бу дөнья бер алдавыч. Алданмагыз, не обманывайтесь. Җәмәгать бу әйтми, не будь богатым, не будь бизнесменом, будь альхамдулиллах. Бернинди противоречию. Но ва мал хаятуд дунья илля матаъул гурур. Бу дөнья алдавыч, алданмагыз. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә менә бу дөньяны бер чәчәк белән чагыштыра. Сравнивает Всевышний этот мир с ростком, с цветком, который вырос из черной почвы. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Сез күрәсез ди, ничек кара җирдән чәчәк үсеп чыга? Чәчәк ата, распускается. Вы нюхаете благоухание этого цветка. Onun белән ди хозурланасыз, любуетесь этим цветком, ди. Он приятный, хорошо пахнет, красивый. Но берничә көннән ул шиңә дә бетә. От него ничего не останется. Этот мир подобен этому цветку, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә. Шуңа күрә, мөхтәрәм дин кардәшләребез, уважаемые братья, наша цель в этом в жизни пребывания есть одна из целей, да, илля ли'абудун гибадат, но один из поклонений, и сегодня мы это очень мало делаем в Аллахе, это говорят ученые ислама, это призыв в ислам. Об этом не любят говорить, ул турда әйтергә яратмыйлар, бәг әйтергә кушмыйлар, әмма дә ләкин дәгъват Аллаһ юлында хезмәт булырга тиеш. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ашыктан ашык Коръәни Кәримдә безгә Мөхәммәд өммәтенә әйтә: "Наилучший из создания творения это Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям". Без Абу Бакр өммәтенә түгел, Умар да түгел, Госман да түгел, Мухаммад өммәте, Мухаммад. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям к чему посвятил свою жизнь? Дөрес призывка. Ул ислам диненә чакыру, дәгъвәткә багышлады үзенең бөтен гомерен. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Эй Мухаммад, скажи, о Мухаммад, это мой путь, это истинная дорога. И кто со мной идет по моему пути, тот призывающий в ислам". Ибн аль-Кайим рахимахуллах әйткән, Ибн аль-Кайим: "Тот, кто делает призыв, тот на пути посланника Аллаһ саллаллаху алейхи ва саллям". Ибн аль-Кайим әйткән, кем ди Аллаһка чакыру юлында булса, шул Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям юлында булыр дигән. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә: "Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-нас, та'муруна бил-маъруф ва танхауна 'анил мункар". Вы самые наилучшие из общин, которые приходили на эту землю. Самые наилучшие из общин мы. Кунтум хайра умматин ухриджат лин-нас. Вот мы здесь сидящие, альхамдулилля, мы наилучшая община, которая приходила на этот свет. Наилучшая. Но из-за чего? Не из-за бизнеса, не из-за больших домов, не из-за красивых машин. Альхамдулилля, это тоже благо этого мира. Если это халяльно, не проблемы, пользуйся, но Аллах Субханаһу ва Тааля продолжает, әйтә, давам итеп әйтә: "Та'муруна бил-ма'руф ва танхауна 'анил мункар", потому что вы призываете к одобряемому и удерживаете от порицаемого. Сез яхшылыкка чакыра беләсез, һәм ярамаган эштән тыясыз. Вот почему мы самая наилучшая община. Бүген әлхәмдә кулларыбызда телефоннар, Instagram, YouTube, WhatsApp, Facebook, Twitter'lar, башкалар.
Да, галимлер әйтәләр, әгәр дә ролик килде, естественно, исламский ролик, яхшы, хәерле ролик булса, син бастың, лайкка бастың, һәм синең басуың шушы роликның таралуына һәм башка мөселманнарга барып ирешүенә сәбәпче була икән, әлхәмдүлилләh, син дәгъвәттә катнашкан буласың. Бүген шуның кадәр настолько легок сегодня призыв можно делать. Әлхәмдүлилләh, берни проблема юк. Бүген безне түбәтәй кигән өчен, сакал үстергән өчен беркем ачуланмый. Мәчетләребез ачык, азаннар әйтелә, имамнар бар, галимнар бар, хәзрәтләр бар. Әлхәмдүлилләh, зур киясеңме, күлмәк, кыска күлмәк киясеңме, uzun чәчлеме, кыска сакаллымы, зур сакаллымы, беркем бер сүз әйтми, но вы посмотрите, с каким трудом до нас дошел этот ислам. Без бүген бу дин белән кулланабыз, әлхәмдүлилләh, но посмотрите, какой трудностью дошел до нас этот ислам. Гайша анабыз радиаллаху анха, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям, я Расулуллах, скажи мне, каким был самый трудный период в твоем призыве? Менә шушы 23 ел дәвамында иң авыр вакыты качан булды, я Расулуллах? Яисә шул вакытка кадәр. Ул сорый, во время битвы Ухода, когда погибли 70 подвижников, шул вакыттамы ди? Юк, пәйгамбәр әйтә, юк, ди, бу вакытта түгел ди. Кайчан соң, я Расулуллах? Иң авыр вакытым ди, Таиф шәһәреннән куып чыгарган вакытта. Когда меня выгнали из города Таиф, вот это был самый трудный момент. Тарихчылар әйтәләр, пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям настолько сильно били, что от крови, которая у него стекала по его телу, его ступни прилипали к песку. Пәйгамбәрбезнең каныннан, тәненнән агып төшкән кан шуның кадәр күп булган, аның каныннан аяклары комга ябышкан. Аяклары комга ябышкан, шунда ул барып утыра, ике шәһәр арасында Җибраил алейһиссалам килә, я Расулуллах ди, Аллаһ субхана ва тәгалә тау фәрештәсен җибәрде, бер сүз әйт, җимерәбез, юк итәбез Таифны ди, юк. Пәйгамбәребезнең дуасына карагыз, посмотрите на дуа, он не говорит, что правитель, он говорит, что это, другое, десятое, юк. Ул әйтә, я Раббым Аллаһ, мин сиңа жалуюсь, я жалуюсь на тебя, на кого? На свое бессилие. Мин сиңа ди зарланам, я Раббым Аллаһ, үзенең зарифлегеннән мин булдыра алмам, я не смог. Это наилучший из призывников, то есть из призывающих. Бу дәгъвәт кылучының иң яхшысы әйтә, я Раббым ди, мин булдыра алмадым, миндә гаеп, мин зариф ди, гафу ит мине ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә. Һәм кем әйтә? Пәйгамбәребез әйтә моны. Пәйгамбәребез, карагыз җәмәгать, Билал радиаллаху анху, Умайя, аның хуҗасы Умайя пәйгамбәребездән ишетеп, Билал радиаллаху анху ислам динен кабул иткәч, Билалның аякларын бәйләп, атка тагып, шәһәр буйлап өстерә бириләр, Мәккә буйлап. Билалның тәннәре суела, сдирается кожа. Аңа ташлар бастыралар, шунда пәйгамбәребезнең йөрәге авырта, бара да әйтә, кто из вас может выкупить у Умайи Билала ди. Абу Бакр әйтә, мин ди, я Расулуллах ди, мин ди сатып алам ди Билалны ди. Абу Бакр бара әйтә Умайяга, о Умайя, продай мне Билала. Пожалуйста ди. Сколько? 10 золотых. Проблем юк. Бурыла да китә Абу Бакр, әткилә 10 золотых, бирә, мәди Умайя, менә сиңа 10 золотых. Умайя көлә, смеется. Зачем ты смеешься, о Умайя ди? Ты умалишенный у Абу Бакр ди. Нәсәгә ди, почему ди? Нәсәгә? Әгәр дә син минем белән ди сатулашкан булсаң, поторговался бы, если бы ты со мной, ди, Умайя әйтә. Я бы тебе за одну золотую его отдал. Зачем мне нужен? Абу Бакр әйтә, беләсеңме сәди? Абу Бакр әйтә, нет, Умайя. Если бы ты сказал 100 золотых, я его за 100 золотых его купил. И даже больше. Он стоит этого. Он стоит этого. Biz bugün pişmaklarga yapıştık da, sen selefit, sen hanefit, sen vahabit, o senin sakalmının kadar, senin sakalmının kadar, min kolumunda koyam, sen kolumunda koyarsın, senin ayakmın değil, benim ayakmın değil. Разве это тема номер один?
Имам Аль-Хазали әйткән шайтанның бір құралы деген. Мөһим мәсьәләләрдән из важных вещей шайтан обращает наше внимание на второстепенные вещи. Менә җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шуның өчен түктеме бу каннарын Таифта, без сатулаштыру өчен. Разве он ради этого проливал кровь, чтобы мы между собой разъединялись, вешали друг на друга ярлыки? Для этого была жертва. Валлахи аның өчен түгел. Валлахи аның өчен түгел. Хамим аның бірінші өзіме әйтем. Я себе это говорю в первую очередь. И всем тем, кто слушает и будет смотреть, иншаллах, на всех уровнях. Шуңа күрә ислам бик кыйммәтле әйбер. Но мы потеряли ценность, к сожалению, ислама на сегодняшний день. Есть такой момент. Есть. Бар момент. Менә Аллах Субхану ва Тааля Ал-Имран сүрәсенең 103, 104, 105 аятьләрендә Аллаһның арканы крепко держите за верь Аллаха и не разделяйтесь. Имам Муслим передает үзенең сборникында бір хадис, поистине Аллах Субхану ва Тааля, Расул саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, Аллах полюбил вас за 3 вещи и ненавидит за 3. Беренчесе ни өчен ярата? Почему любит? Потому что мы поклоняемся только Ему и не продаем за товарищей. То, что мы крепко держимся за верь в Аллаха и не разделяемся. Третье, мы благочестиво относимся к тем, кто поставлен над нами, как руководители. За то, что ненавидит наш Аллах, за 3 вещи. Это пустые разговоры. Второе, ненужные вопросы. Третье, исраф. Хадистә килә бу. Менә бу 3 әйберләр өчен Аллах сезне яратмый. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләрем, менә шуның кадәр авырлыклар белән килгән, мин более того әйтәм, менә Уқбат ибн Нафия, Миср, это муфти Мисра, Египта и завоеватель Африки. Ул поход белән барган вакытта шуның кадәр, әлхәмдүлилләh, көчле рухлы булалар, алар завоевать итеп килгән вакытта, яулап алган вакытта Атлантика океанына кадәр килеп җитә, до моря. Атлантика. И когда он уже увидел, что перед ним нет земля, он зашел в воду со своим конем. И плыл до тех пор, пока вода не дошла до шеи его коня. Он сказал: Валлахи, если я буду знать, что на том берегу или в том конце есть земля, Валлахи, я бы переплыл это море, чтобы довести слово Аллаха. Мен де йөзеп чыгар идем ди. Менә бу мәчетләр, менә бу көндәге иреклек безнең дәгъват ясарга. Әлхәмдүлилләh, без бик әс эшлибез. Исламны таратуга бик әс. Һәм җәмәгать, менә ахырда шуны китерәсем килә. Менә шушы вакытка сөйләгән вакытта тарихны карадым. 1920-е, 30-е, 40-е, 50-е годы, посмотрите. Есть из пожилых людей, өлкәннәр арасында бу вакытларны хәтерләүчеләр да бар. 20 в начале 1920 год руководство СССР издает указ, этот указ по сей день есть, ул бар бу көнгә кадәр. Особые совести, религиозных объединений, шушы закончыган. Потому что дәүләт үзенең границалары турында борчыла, ислам дәүләтләре белән границаны ныгытырга кирәк була, но в 1925 году ставят налог куялар. Менә шуның кадәр налог куйган мөселманнарга манараларны кисә башлыйлар, откуда появились большие деревни. Потому что указом Екатерины было сказано, что если в деревне нет определенного количества мужчин, то в этой деревне запрещается строить медресе и мечети. Шушины саклап, из-за того, чтобы сохранить религию, мечеть, медресе, они стали объединяться ради этого. И 1927 по 30 год от 4000 имамов местных остается только 1000.
3000 либо в Сибирь, либо повесили, либо расстреляли. В погребах считали молитвы, в погребах считали никах. Смотрели, раздевали, обрезанный, не обрезанный. Есть платок, нет, что ты знаешь? Из-за одного слова могли убить запросто. Ля иляха илля. Разве ради этого были такие жертвы? Шума күрә, есть еще много других моментов. Шума күрә мөхтәрәм җәмәгать, ва ма хаятуд дунья илля матаъул гурур. Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-нас. Вы иң яхшы, без иң яхшы өммәт. Ни өчен? Чөнки без исламга чакырдык, яхшылыкка чакырдык, начардан тыйдык. Менә шуның өчен без бүген иң хәерле өммәт, мөхтәрәм кардәшләрем. Allah subhanahu wa ta'ala harbimizga de nıqlı iman, taqvalıq inşallah. Bizning ümmetimizge birdemlik, bizning ümmetimizge yuğarlıq, bizning ümmetimizge derece, bizge Allah subhanahu wa ta'ala karşında kızarmay turgan yüzler, kızarmay turgan yüzlerimiz, kızarmay turgan ameller kılıp, şu dünyada namazlarımızı, orazalarımızı, zekatlarımızı, da'vatlarımızı, riyalar kılmışı, ihlas ko'ngillerimizden kılgan amellerimiz itip Allah subhanahu wa ta'ala kabullardan eylep, Ya Rabbil Alemin şu dünyalarımız tыныç, ailelerimizde iminçilik bulup, iki dünya bəxtine erişip, şu meşiklerde işraşkan gibi, Firdevs cennet ahillerinde işraşıp kuruşuga, Allah subhanahu wa ta'ala her bir nasip eylesin idi. İstemiyorlar.